Һөнәр сөйләү, мәктәпне тамамлаучылар өчен иң мөһим һәм фикер алыша торган тема. Кая укырга барырга, нинди һөнәрне сайларга? Күпләр аттестат алганнан соң нәрсә белән шөгыльләнәчәкләре турында ныклы карарга килгән инде. Әмма киләчәктә нинди юлны сайларга белми аптырап торучылар да бар. Нәкъ менә алар өчен бу шәршәмбе район мәдәният йортында Русия Федерациясе хөкүмәте каршындагы Икътисад университетының Уфа филиалы ачык ишекләр көне уздырды. Анда югары яркәйдәге 9-нчы, 10-нчы, 11-нче сыйныф укучылары катнашты. Өлкән сыйныф укучылары алдында югары уку йортының өлкән укытучылары, икътисад, техник фәннәр кандидатлары чыгыш ясады. Чара барышында укучылар уку йорты турында презентациялар, видеофильмнар карады, буклетлар алды. Шулай ук югары уку йорты вәкилләре укучыларның сорауларына җавап бирде. Чара ахырында район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашапова уку йорты вәкилләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Чыгарылыш сыйныф укучыларына киләчәк һөнәр сайлаганда һәм укуда уңышлар теләде.